Сезгә үземнең нәрсәләр китергәнне тиз генә күрсәтеп алам да. Глюкозаминлы крем запаста бар. Алоэ напиток уже китте, сатылды булса, сорадылар. Яблочный уксус безнең бер айга, бер айлык курс 60 штук. Календуланың тоннигы үземә китердем әле. Алыштырып карыйсы килде. Календуланың бит кремы тоже булар складта беткәннәре барлыкка килде, запаста бар булар минем. Кофе коллагенны бер айга җитә дисәләр дә, мин январда башлаганым, до сих пор ичәм, до сих пор бетмәде әле менә. Әле тагын байтак бар. Булары посудомоечный машинага сала торган средства. 3 штук.